Расим абый. Үзәкләрне үздереп, кем авылда моңны уята, җыеп бергә хыял кызларын бәйрәмнәрдә Расим җырлата. Менә бүген килдек 60-ка, күмик әле аны 60-ка. Нинди 60 булсын? 18. Егетләргә Расим биргесез. Җыелабыз сезнең тирәгә, репетицияләрне көтәбез, өздерүпләр биеп китәбез, хыял диңгезендә yüзәбез. Гаиләң кирәк сиңа һәр вакыт, синең өчен тора җан атып. Улларыңны төрдең син моңга, фәнүзәң дә тиң бит алтынга. Расим абый, кал син гел шулай, кушылсыннар гөлүк һәм тулбай. Урыс авылы торсын гел гөрләп, яшьлек белән янсын һәр йөрәк. Юбилей көндә булмый ул, юбилей була сирәк. Шушы көндән файдаланып, котлап калырга кирәк. Төптән алып сөйләп тормыйм инде, ул якларың миңа билгесез. Мин белгәне бары яхшы халкым, башка берәүләргә биргесез. Тормышларың җитеш, гаиләң тату, әле эшләп йөреп торасың, дөнья матурлыгын башкаларга гармун моңы аша бирәсең. Авылда да бөтен минзәләдә синең уйнаганны битәләр. Хөрмәт итеп, хәтта бик яратып, гармунчы Расим дип йөртәләр. Сәламәтлек бирсен иде Ходай, имен булып үтсен елларың, сыгылмасын, сызламасын иде. Гармун тартыр шушы кулларың. Коллектив исеменнән сезгә кечкенә генә бүләк.